Бүтән барыгызны да бәйрәмнәр белән тәбрик итәбез, мөхтәрәм телевизор караучыларыбыз, һәм инде Саба дулкыннары телевидениесенең бүгенгә булган тапшыруларын алга таба дәвам итәбез. Эфирда бу минутларда сезнең котлау хатларыгыздан килгән җырлы бүләк тапшыруын. Инде әйдәгез котлау хатларына күз салыйк. Исәнмесез, хөрмәтле Саба дулкыннары телерадио компаниясында эшләүчеләр, сезнең дулкыннар аша кадерле кешебезне зур юбилей белән котлап үтәсебез килә дип башлана безнең тәүге хатыбыз. Бүкәл авылында яшәүче Фәйз Рахманов Фәнил Җәмил улына 2 сентябрьдә 60 яшь тула дип язалар безгә туган көн иясенең якыннары. Кадерлем, без синең белән хәзер 38 ел матур гына гомер сукмагыннан атлап барабыз. Шушы вакытта без синең белән 2 малаебыз, бер кызыбызга гомер бүләк иттек. Инде хәзер алар үзләре әти-әни булдылар. Аллага шөкер, безнең йөзебезгә кызыллык китермәделәр. Моннан соң да шулай яшәргә язсын. Хәзер оныклар сөябез. 7 оныкның яраткан бабалары да син. Син шушы 60 яшеңнең күп вакытын Улыяз колхозының фермасында азык кертүче тракторчы булып эшләдең. Эшеңне намус белән яратып башкардың. 40 ел машина трактор иярләдең. Җитәкчеләр дә бик яратты үзеңне. Киләчәктә сиңа саулык, сәламәтлек, аяз күк йөзе безне шатландырып, озын-озак кадер-хөрмәттә яшәргә язсын. Еллар кырыс, мәрхәмәтсез, маңгайга сырлар сала, тик йөрәк гел 18дә мәңге яшь булып кала. 60 яшың тулса тулсын, йөрәк утың сүнмәсен, 18дәге шикелле тынга белми дөрләсен. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Рауия, бу теләкләргә улларың Данил, Рамил, кызың Фирүзә, киленнәрең Айгөл, Ләйсәмия, кияүең Динар, оныкларың Данияр, Дилүс, Ясмина, Зилә, Раяз, Азалия, Ислам да кушыла диелә котлау ахырында. Хөрмәтле туган көн иясе, юбиляр Фәйз Рахманов Фәнил Җәмил улы. Чын күңелдән сезне 60 яшьлек юбилеегыз белән тәбрик итәбез. Аллаһы Тәгалә сезгә алдагы көннәрегездә дә озын гомерләр, кадер-хөрмәттә яшәүләрне насыйп итсен. Азмы күпме ел узган, бу хәл тарихта калган. Беренче авазын салып, җиргә бәләкәч туган. Башта тәпи юлган, аннан исем кушылган. Зур тормыштан атлый-атлый, инде юбиляр булган. Булдың синдә юбиляр, агылсын моңлы көйләр. Сандугачлар ытып алып, истәлек итеп силәр. Булдың синдә юбиляр, агылсын моңлы көйләр. Сандугачлар ытып алып, истәлек итеп силәр. Портфелен кулга алган, мәктәпкә ул юл салган. Күз ачып йомган арада бик күп дипломлы булган. Эшендә дә макталган, сыналмаган, данланган. Үзе дә сизмичә калган, бүген юбиляр булган. Булдың синдә юбиляр, агылсын моңлы көйләр. Сандугачлар ытып алып, истәлек итеп силәр. Булдың синдә юбиляр, агылсын моңлы көйләр. Сандугачлар ытып алып, истәлек итеп силәр. Юбилярны зурлыйбыз, уңышларын хуплыйбыз. Шын йөрәктән, саф күңелдән бергәләшеп котлыйбыз. Сиңа карап туймыйбыз, шәп син диеп уйлыйбыз. Синең өчен бокалларны күтәрмичә куймыйбыз. Булдың синдә юбиляр, агыл
ağılsın mınglı keyler, sandugaşlar ıtıp alıp istelik itip siler. Bugün sinde yubiler, ağılsın mınglı keyler, sandugaşlar ıtıp alıp istelik itip siler. Şöyle bugün sinde yubiler, ağılsın mınglı keyler, sandugaşlar ıtıp alıp istelik itip siler. Bugün sinde yubiler, ağılsın mınglı keyler, sandugaşlar ıtıp alıp istelik itip siler. Sandugaşlar ıtıp alıp istelik itip siler. Hey! Endi alдағы құтлау хатын бізге Шәмәрдән якларыннан Емельяновлар гаиләсе юллаган. Бар дөньяга муллык, табыннарга ям өстәгән көзнең иң матур бер мизгеле чәчәкләргә күмелгән сентябрь аенда газизләрдән газиз әниебез Филиппова Раиса Терентьевнаның гомер бәйрәме юбилее дип язалар алар. Моннан нәкъ 80 ел элек сентябрьнең 2-сендә Шәмәрдән авылында дөньяга килә ул. Әллә юмарт көзнең кырауларга бирешмәс чәчәкле алсу алмалы чорында тугангамы, табигать әниебезгә тышкы матурлыгына өстәп күңел байлыгы, зирәк акыл, юмартлык һәм самимилек тә жәлләмәгән. Ә менә тырышлыгы һәр эшне үз вакытында һәм җиренә җиткереп башкара алу сәләте, кешелеклеге һәм ярдәмчеллеге үзе генә булдыра алган асыл сыйфатларыдыр мөгаен. Шулай булмаса, 35 ел халык сәламәтлеге сагында уяу тора алыр идеме? 1957 елда Кибәче авылында фельдшер булып башлаган хезмәт юлы Килдебәк югары утар, Шәмәрдән җирлеге халкына медицина ярдәме күрсәтеп үтә аның. Ак халатлы фәрештәбез диләр әниебезне яратып, кеше хәсрәтен, кеше борчуын үзенеке итеп кабул итә белеп, ярдәмгә ашыгу өчен хөрмәт итә аны бистә халкы. Уңган булган әниебез гаиләсендә дә үрнәк. Ике ул үстереп, аларга төрле тәрбия, яхшы йорт хуҗалары итеп үстерер өчен күпме тир, күпме көч түккәнен, күпме төн йокыларын калдырып, күпме көенеп сөенгәнен үзе генә белә торгандыр ул. Әни, безне сыендырган кайнар кочагың, нур сибүче якты күзләрең, шал төшкән йомшак чәчләрең, гомумән бу җиһанда булуың өчен рәхмәт сиңа. Ходай сиңа озын-озак тыныч, матур гомер, күңел тынычлыгы, тән сихәтлеге, балалар, оныклар шатлыгын күреп, кадер-хөрмәттә яшәргә насыйп итсен. Шал чәчеңне җилләр таратсалар, син уялма әни алардан. Кулларымнан килсә яшьлегеңә, мин кайтарыр идем яңадан. Утырыр идем менеп алларыңа, сөйләр идем аннан зарларны, әни җаным, синнән кадерлерәк, бу җиһанда кем соң бар тагын. Горурланды һәр чак синең белән, Рая уллары дип мактандык. Еллар үтте, юбилейың белән котлар өчен бүген җыйналдык. Сәламәт бул әни, кайгы күрмә, нык була күр гомер күзендә, безне сөендереп узак яшә, гел елмаю булсын йөзендә. Үзеңне бик яратып, бик хөрмәт итеп улларың Юра, Валера, киленнәрең Ләйсән, Люция, оныкларың Регина, Эмиль, Руслан, кияүең Рамил, оныкчыгың Айлина диелә котлаудан. Хөрмәтле Филиппова Раиса Терентьевна, чын күңелдән без дә сезне 80 яшьлек олуг юбилеегыз белән тәбрик итәбез. Алдагы көннәрдә дә саулык, сәламәтлек белән Ходай хәерле озын гомерләр биреп, якыннарыгыз өчен иң кадерле, газиз, сада кеше булып яшәвегезне теләп калабыз. Тағына әне уйланасыңдыр инде, борчыласыңдыр инде син, куанасыңдыр инде. Іздеп шатландың да син, іздеп сағышландың, бөтен гомереңне син безгә багышладың.
Seni izleyip sağışlandım Ötün ömrünü eni Sen bizge bağışladın İki yasınıdır indi Sen iyi anasındır indi Tünlerinde bizne uyla Uyanasındır indi Sen yıldızlarının yaklısı Güllerinin hoş islesi Eybeten iler kübülau Yok şu sinen tüsülüsü Sen yıldızlarının yaklısı Güllerinin hoş islesi Heybeten iler kübülau Yok şu sinen tüsülüsü Bizge sizdirmişegine Yılap olasın indi Gitken sayın bizge Behit Yurap olasın indi Az indi o seni sima Rahmetlere itügine Sin bitene Bizning işin birgine birovgine Ezip şatlandım Sen ezip sağışlandım Ötün ömrünü eni Sen bizge bağışladın Az indi o seni sima Rahmetlere itügine Sen bitene bizning işin birgine birovgine Sen bitene bizning işin birgine birovgine Sen bitene bizning işin birgine birovgine Gımy beyramlari bilen şen köngülden tuğan gün iyelerin tağın bir mertebe tebrik etebez. Isenlik, sağlık bilen, şadlık, kuanış bilen alga tabada Xyday yaşarga nasip etsin iden. Hem bu minutlarda inde Sabah Okunları televideniyesi özünün işin tügelliyden. Min sizden bilen sabullaşam, endi yollarıgız hem beyram günlerigizi bik de matur, kuanışlı, şadlıklar bilen ötsin degen tilekte kalan. Isen sağ bulağız.
Потеряв терпение, можно потерять жизнь. Не пересекай черту. Что вы знаете о наборе социальных услуг? Это страховка на случай тяжелой болезни. Это когда можно выбрать деньги. Деньги – это неправильный выбор. Лечение может стоить очень дорого. Например, онкология до 2 миллионов рублей в год. Ну, о наборе социальных услуг я знаю, но сосед мой не знает. И отказался от услуг социальных. И теперь ежемесячно 10 тысяч на лекарства тратит. Не надо брать деньги. Я очень жалею, что от лекарств отказалась. Что вы знаете о наборе социальных услуг? Это когда в случае отказа от денег лекарство можно взять на любую сумму. Но это спокойствие моей семьи. А сколько стоит ваше здоровье? Мы победили, потому что мы были вместе. Люди разных национальностей и вероисповеданий одной большой Родины. Они так же, как наши отцы и деды, плечом к плечу стоят на защите нашей Родины от насилия. Победили фашизм, победим и терроризм. Не теряйте нас там, где ездят машины. Ходить устал? Иди на портал. Экономьте свое время. Пользуйтесь порталом Госуслуг Татарстана. На сайте работает 240 быстрых и удобных сервисов. Вводите показания счетчиков и оплачивайте услуги ЖКХ. Подавайте заявление на постановку ребенка в детский сад и отслеживайте статус заявки. Оплачивайте услуги детского сада. Проверяйте оценки ребенка в электронном дневнике и пополняйте карту школьного питания. Записывайтесь на прием к врачу, оплачивайте налоги и штрафы за нарушение правил дорожного движения. Сотни тысяч людей ежемесячно получают электронные услуги и экономят время с порталом Госуслуг Татарстана. Присоединяйтесь к нам. Когда купил автомобиль, получаю номера, и жизнь прекрасна и светла. И даже если вдруг квитанции оплачивать, пора спокойнее нервы и голова. Сменю водительское удостоверение, если надо заменить. А то к экрану нужно прикосновение, и можно меньше заплатить. Всегда в настроении. Возьму и наберу. Транспорт и вождение. На госуслуги.ру. Мобильная связь «Летай». Для атлетов, для автолюбителей, для экстремалов, для меломанов. Это большая сеть 4G.